Исәнмесез, дусларым? Бүгенге шигырьне мин әкияттән башларга булдым. Игътибар белән тыңлагыз. Музыкада өч кит дип атала. Борын заманда кешеләр җир шарын өч китта тора дип уйлаганнар. Хәзер инде бу әкияткә ышанучы юк. Андый китлар юклыгын барыбыз да беләбез. Хәтта кайвакыт кешеләр бик мөһим әйберләр турында өч китта тора дип әйтәләр. Музыка диңгезендә яшәгән булган ди өч кит. Берсенең исеме булган бию, икенчесенең җыр, өченче китнең исеме булган марш. Көннән бер көнне китлар үзара бәхәсләшә башлаганнар. Кем дә кем музыка диңгезендә хуҗа. Тыңлагыз әле, дуслар, башта белергә кирәк, кем безнең арада иң өлкән. Мин бию, миннән башка кеше бер ничек тә яши алмый. Минем белән бик күңелле, бер бәйрәмдә минсез үтми. Юк, бию, син хаклы түгел. Кем олырак хәзер инде белә алмабыз. Әмма кем кирәгрәк? Билгеле, мин җыр. Җыр белән кеше бер кайчан да аерылмый. Җыр белән эшли, җыр белән ял итә. Мин күңелле вакытта да, борчу килсә дә бик кирәк. Карагыз әле, өченче кит бәхәскә кушыла. Мин дә кеше белән һәр чакта, эштә дә, парадта да, мәҗлесләрдә дә беренче. Менә уйлагыз, хәзер кем иң мөһиме? Бәхәсләштеләр, һәм шундый карар кабул иттеләр. Кемнең иң мөһим булуына кеше генә бәя бирә ала. Ләкин гади кеше түгел, а музыка язучы кеше. Балалар, сез беләсезме музыка язучы кешене ничек атыйлар? Ул композитор була. Әкиятебезне дәвам итәбез. Көннән бер көнне өч кит музыка диңгезендә карап очрата. Анда композитор була, Дмитрий Кабалевский исемле. Әйтегез әле безгә җинхар, кайсыбыз кирәклерәк? Дип сораган китлар. Озак уйланды Кабалевский һәм әйтте. Җыр, бию һәм марш сез барыгыз да музыканың төп төрләре. Чөнки музыка шушы өч китта тора диде. Бар кешеләр моның белән килеште. Шулай булып калды да. Музыка шушы өч китта тора дигән сүздә. Менә шундый әкият, балалар. Ә хәзер әйтегез әле миңа. Бу рәсемдә балалар ни эшли? Бик дөрес, бииләр. Нинди кит бу? Әйе, бию. Бу рәсемдә җырлыйлар, дөрес. Нинди кит димәк? Җыр. Ә хәзер малай ни эшли? Атлый. Нинди кит димәк? Бик дөрес, марш, булдырдыгыз, балалар. Ә хәзер музыка тыңлап карыйк. Нинди кит икәнен белергә кирәк була. Беренче әсәр. Нинди кит бу? Әйе, бию. Икенче әсәрне тыңлыйбыз. Ямь-яшел бер крокодил су буенда йөргәнди. Ямь-яшел бер крокодил су буенда йөргәнди. Шәбәк шәбәк шәп иткән, тыпыр-тыпыр тып иткән.
чумган. Нинди кит бу балалар? Әйе, жыр. Тагын бер үзек. Нинди кит бу балалар? Бик дөрес. Бу марш. Тагын тыңлыйбыз. Нинди кит екен бу? Әйе, бию. Тагын үзек. Бу музыкага нәрсә эшләргә була балалар? Әйе, бик дөрес. Бу безнең марш. Димәк, марш ките. Соңгы үзек. Бу нинди кит? Әйе, дөрес. Бию. Булдырдыгыз балалар. Бик дөрес җавап бирдегез. Балалар, җырларның да, биюләрнең дә, маршның да күп төрләре бар. Балалар җырлары бар, халык җырлары, бишек җырлары, заманча җырлар һәм башкалар. Ул җырларны бер кеше генә җырлый ала. Ул безнең соло дип атала. 2 кеше җырлаганда дуэт була. 3 кеше трио һәм башкалар. Бик күп балалар җыелып җырласа, ул инде хор була. Биюләр дә төрле була. Бар халык биюләре, заманча биюләр, спорт биюләре, түгәрәк биюләр, балет һәм башкалар. Маршның да төрләре бар. Балалар маршы, спорт маршы, тантаналы маршлар, солдатлар маршы һәм башкалар. Балалар, без сезнең белән бүген нинди 3 кит белән таныштык? Әйе, бик дөрес. Бию, җыр һәм марш белән таныштык. Бүгенгә шул. Киләсе очрашуларга кадәр. Сау булыгыз, балалар.